Hayırlı yol günleri, hürmetli dostlar. Bugünkü tapşırığını başlayız hem ekranlar aldına Sızrın şehirinde yaşayıp gelişi güzel kız bala Mangulova Elvira Gazinur kızın çakırıp alabız. Bugün 5 Mart gününe ol özünün gayet şatlıklı 21 yaşlık doğan günün karşılayıp. Yaşlık tağında kelgen güzel beyremi bilen şın koңылdan kıtlap, жылы dileklerin ona Abisi Razıya Süleymanovna, Anisi Rıfiya Şamilovna, apası Remziye, Jiznesi Rail, plемянницасы Amira, Sızrın şehrinden abısı Marat, turmuş ipteşi Güliye, ulları İlşat hem Rinal, Novospaskaya işçiler pasyoluğundan abısı Gilfan, turmuş ipteşi Zülfiye, ulları Dinar, jitkirirge aşıgalar. Tatlı balam, 21 yıl ilik İski Kulatkı rayonu Kirюшкина ovulunda gailebizde ikinci yaratıp hem kütüp alıngan kızımız bulup yaktı dünyaya avaz saldı. Әтисінің сүйеніші, әбисінің жан жеміші, апасының бик қадірлі сіңлісі, менің йөрәгімді үзген балабыз күн сайын өсіп бик тез ұлғайып та жетті. Башлап Kirюшкина авылында башлангыч мәктәптә белем алды. Аннары Орта Терешка авылында укуын дәвам итте. Һәр вакыт безне тик шатландырып торды. Аеруча спорт белән шөгыльләнергә яратты. Өйдә дә ул уң кулыбыз булды. Әтисе Газинур баласын гомердә сөеп туймас шикелле иде. Шуңа да аларның бәйләнешләре аеручанлык булды. Кызганычка каршы гаиләбезгә кайгы дигән әйбер дә ишек шакыды. Әтиебездә табиблар начар йөк таптылар. 4 елга якын барыбыз да әлеге авыру белән көрәштек. Әмма язмыш үзенчә көйләде. Әллә инде әтисен нык яратып үскән бала булуга күрәме? Эльвира 9 сыйныфтан соң медицина көллиятенә укырга карар кабул итте. Bir генә дә моңа каршы төшмәдек. Беренче курста укыган чакта әтисе мәңгелеккә китеп барды. Бик авыр кичерде балабыз ул югалтуны. Әмма никадәр генә авыр булмасын, укуында барыбер тырышлык куеп кулына дипломын ала алды. Бүгенге көндә үзе сайлаган һөнәре буенча Сызрын шәһәрендә 2 номерлы үзәк хастаханәсендә шәфкать туташы буларак эшләп килә. Үз эшен яратып башкарган балабызны җитәкчеләре дә, хезмәттәшләре дә бик хөрмәтләп кабул иттеләр. Кызыбыз бер кайчан да безне онытмый. Вакыты чыккан сайын кунакка кайтып, әбисенә дә, миңа да көн сайын шалтыратып хәлләр белән. Инде апасы белән яшь айырмасы улы булса да, барыбер бер-берсе өчен алар бик кадерле кардәшләр булып торалар. Кадерле балабыз, яраткан сеңлебез, чын күңелдән сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Алдыңа куйган бар максатларыңа алда ирешеп, хыялларыңны чынга ашыр. Үз юлыңда очраткан мәхәббәтең чын булсын. Янәшәңдә дусларың да иң тугрылыклылар, чыннар булсыннар. Гомере буе авыр чакларыңда безнең барын онытмый яшә. Без дә сиңа һәр вакыт ярдәм кулыбызны кирәккәндә сузачакбыз. Котлы булсын кызым, туган көнең. Телим сиңа бары яхшылык. Фәрештәләр сиңа юлдаш булсын, бары изгелек яшәсин кылып. Иң кирәге исән саулык булсын, айырмасын шуннан бер Худам. Җан тынычлык телим һәммәгезгә, тик гомерле булсын үз уяң. Башларыңны имә бер кайчанда, гомерләр бит кызым бер генә. Шөкер итеп яшә бу дөньяда, изге гамәл булсын күңелеңдә. Тормыш йөген тартып, киләчәктә рәхәтең дә язсын күрергә. Сыгылма да, бөгелмә дә кызым, җир җимертеп яшә гомергә. Ишет Аллам барча теләгемне, ирешсеннәр барып кызыма, әрнүләрсез булсын тормышлары, барча галәм синең кулыңда. Кадерле Эльвира, якыннарыгыз юллаган матур җырны сезгә бүләк итеп тапшырабыз. Кабул итеп алайда, бәйрәмең котлы булсын. Kиләчәккә барыр юлың шушы көннән башлана. Туган көндә теләкләрен телибез изгесен, җырлап диеп күңел ачып, гомерләр шаулап үтсен. Туган көндә теләкләрен
матур күн туган күн, бәхет шатлыкка төренеп, син дөньяга килгән көн. Туган көндә теләкләрнең телибез изгесен, җырлап диеп күңел ачып, гомерләр шаулап үтсен. Туган көндә теләкләрнең телибез изгесен, җырлап диеп күңел ачып, гомерләр шаулап үтсен. Матур табыннар белән күрәле сине котларга, дуслар, туганнар килгән. Туган көндә теләкләрнең телибез изгесен, җырлап диеп күңел ачып, гомерләр шаулап үтсен. Туган көндә теләкләрнең телибез изгесен, җырлап диеп күңел ачып, гомерләр шаулап үтсен. Җырлап диеп күңел ачып, гомерләр шаулап